Иммунитетны салқын күзден нығытырға Қазанда Абхазиядан Камчаткаға қадар деген ярминке ашылды. Фермерлар еллар бойы сыналған усуллар белән әзерләнгән ашамлыклар тәкъдим итә. Хуш исле, тәмле ашамлыклары bir урында. Гаилә фермерларының қолдан әзерләнгән шын ризыклары, нәзакәтле казылык, шикләү кушылган бызау ите. Әлбәттә инде затлы балыклар. Очень полезный продукт для здоровья. Я сюда специально пришел, чтобы ее посмотреть и купить. Камчаткада дан тоткан Сөләйман балыгы патшасы ысланган һәм тузлы шавыча, семга, зубатка, горбуша балыклары. Только натуральная, на натуральной опилочке ольховой коптится наша рыбка. Пробуйте, очень вкусно. Очень вкусно. Барысында авыз итеп карагыз. Тәмен татып бәяләгәч сатып алу турында да уйларга була. Табынны адагидан кәҗә, сарык сөтеннән ясалган йомшак һәм каты сыр да мул итәр. Козий сыр, и он намного вкуснее и лучше усваивается в организме. Таджика, гранат, кара җимеш соуслары. Ярминкәдә төрле тәлмәткечләрдә сатып алырга була. Шафран – это стебелек цветка крокус. Обязательно вот это вот добавлять и в чай, и в любые блюда. Тәм-томнар, шикләү, кипкән җиләк-җимеш, бал кайнатма. Абхазиядан Камчаткага кадәр ярминкәсе Казан үзәк универсаль кибетендә 1 ноябрьгә кадәр бара. Фанис Мөхәммәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.